ул бер төрлелекне кабул итми. Илхам Лайф сәхифәсенең бүгенге кунагы тормышын экспериментлар белән бизәргә тырышучы, кеше сүзеннән курыкмаучы, һәр кемгә якты елмаюын бүләк итүче җырчы Лилия Хәйруллина. Менә син образларыңны берсеннән-берсе алыштырып кына торасың. Образларыңны шулай алыштырган вакытта берәр вакыт авызың пешкәне булмадымы? Әйе, дөресен әйтәсең, мин тырышам. Образларны алыштырып торырга, инде ул теге тапшыру алып барганда, мәсәлән, бик еш алыштырам. Булай сәхнәдә инде менә мин бары классик образда дип әйтим, инде күлмәк, теге бик үкчәләр киеп чыгайдым элегрәк. Хәзер инде менә кроссовкалар киеп, ничектер үземә ничек уңайлы, ничек комфорт хис итәм үземне, шулай итеп чыгарга булдым. Һәм инде стилемне дә әзрәк үзгәрттем. Пешкән булды, менә күптән түгел генә әйттем, образны алыштырдым дип. Һәм мин менә киемнәрне дә алыштырдым. Мине күп кенә кызлар, күбесенчә егетләрнең анда комментарий язганнар булмады. Безнең бит инде Россия эстрадасында Елена Темникова дигән җырчы бар. Аның белән чагыштыра башладылар. Чагыштыру гына түгел, хәтта тәнкыйтьли дә башладылар. Чөнки син аның образын урлагансың, синең үзеңнең фантазияң юкмы ни дип, шундый бик күп комментарийлар яздылар миңа. Мин әлбәттә үпкәләмим. Менә ничектер мода журналларына таянып эш итәсең, мәсәлән, көз көне шушылар трендта икән, кыш көне булары, әллә инде үзең ничектер калганнардан аерылырга тырышасыңмы? Дөресен генә әйткәндә, теге мода журналларын укырганда, мода каналларын карарга вакытым юк минем. Ничектер инде менә үзеннән үзе шулай килеп чыга ул. Мин гомумән үзем теләгән әйберләрне киям. Әйтәләр бит, сиңа нәрсә килешә, үзеңне ничек рәхәт хис итәсең шул модада дип. Килешкән әйберне киергә кирәк. Һәм инде үзеңә нәрсә килешә, шуны белергә кирәк. Дөресен әйткәндә белмим, көз көне нәрсә модада була. Тик менә бик күп күрәм инде мин интернетта, Инстаграмда да менә шушындый чәч, шушындый образ бик еш күренә башлады. Шуңа күрә мин уйлыйм инде бу трендтер дип. Шуңа менә шулай үрдәргә булдым. Иртән уянам икән, чәчне буйсым килә, менә шундый төскә. Мәсәлән, шулай эшләсем килә дип уйлыйм дагын. Һәм инде мин ул идеяны тизрәк тормышка ашырырга чабам. Инде күп кешеләр әйтәләр, теге хатын-кыз чәчен үзгәртә икән, имиджын үзгәртә икән, димәк, аның ниндидер тормышында проблемалар дип, нәрсәндер тормышын үзгәртәсе килә дип әйтәләр. Мин моның белән килешмим. Чөнки сиңа рәхәт булганда, ниндидер иҗат планнарың булганда, шундый ниндидер кызык булган әйберләр эшлисе килә. Чөнки үзеңә дә кызыклы, инде параллель рәвештә ул тамашачыга да кызыклы. Шуңа күрә инде, әгәр дә мин шундый кызыксыну уятам икән, кешеләр бәлки мине карап илһам алалар икән, мин бик шатмын. Минем инде төп максатым дип әйтим инде. Кешеләргә ниндидер илһам бирү, энергия бирү, менә миңа шул бәхет китерә. Менә илһам турында сүз башладың син, һәм бик дөрестән, чөнки безнең тапшыруыбызның менә шушы сәхифәсе ул Илхам Лайф, ягъни илһамлы тормыш дип атала. Менә син шушы иҗатыңа, җырларыңа илһамны кайдан аласың? Илһам ул менә шушы үзе иҗаттан килә дә инде ул. Ничектер шушы эш белән шөгыльләнгәч, мин күп кенә композиторлар белән элемтәдә торам. Алар миңа яңа җырларын җибәреп торалар. Һәм инде менә шул җырны тыңлаганнан соң минем күңелемә шулай илһам килергә мөмкин. Мин шушы җырны үземнең башкаруымда күз алдыма китерергә мөмкин. Һәм инде менә шул гомумән образны күз алдына китереп, ничектер менә бу процесс ул үзе илһамландыра. Һәм инде тагын да алга иҗат итәргә ниндидер этәргеч бирә. Шулай ук мин спорт белән шөгыльләнергә яратам. Бик еш бар булмаса да спортзалга, кызганычка каршы, менә ул спортта мине бик илһамландыра. Менә шөгыльләнгән вакытта, мәсәлән, чабасың икән ул беговой дорожкада, синең башыңа ниндидер уйлар килә. Параллель рәвештә син теге клипларны карыйсың, чапкан вакытта анда клиплар күрсәтәләр инде, чит ил клипларын, шуларны да карап ниндидер идеялар үзеңә туплыйсың. Һәм инде бар инде ул башка чыганакларда илһамлы бер көнең синең тасвирлап күрсәтәләр. Мәсәлән, син менә бүгенге илһамлы көнең ничек башланды ул һәм нәрсә белән тәмамланачак? Бүген минем көнем бик актив булды, чөнки минем иртәннән кичкә хәтлек эш, менә шундый график булганда миңа бик рәхәт. Мин яратам йөрергә, кешеләр белән күрешергә, аралашырга. Бүген дә менә съемкалар булды иртәннән бирле. Менә шул процесс үзе ничектер илһам исте, ниндидер көч исте миңа. Һәм инде шуны әйтмәгәнмен,
миңа бик күп илһам бирә сәяхәт итү. Мин бик сәяхәт итәргә яратам. Инде күбрәк яратам бер үзем йөрергә. Теге тормыш иптәшем белән йөрергә яратмыйм дип әйтмим. Чөнки бер үзең йөргәндә ничектер тәэсирләр күбрәк. Чөнки төрле ситуациялар була һәм син ул ситуациялардан үзең чыгарга тиеш. Шуңа күрә ул ниндидер менә шулай үзеңдә ниндидер көч табасың, дәрт табасың, алга барырга, шушындый вакыйгалардан чыгарга. Күптән түгел синең инде альбом презентациясе булды һәм яңа клибыңны тәкъдим итү кичәсе узды, шулай бит? Презентация инде ул минем теге клуб кысаларында булды, төнге клуб инде ул. Шуңа күрә ул бер төрлерәк. Концерт, инде сольный концерт ул икенче төрлерәк. Әлбәттә ул теге яшьләр өчен генә түгел, гомумән бар яшьтәге кешеләр карарлык. Шулай итеп җайлаштырылган концерт була. Ул минем яртылаш театралаштырылган булачак. Һәм инде кечкенә генә монологларда сөйләячәкмен үзем. Һәм инде күп кенә тамашачылар әлбәттә белә, мин теге цирк студиясына йөргәч инде шул цирк номерлары белән чыгыш ясаячакмын. Барлык яшьләргә дә теләк итеп әйтәсем килә. Позитив булуның сире нәрсәдә? Инде сез үзегезнең эчке дөньягызны чагылдыра белергә тиешсез. Үзегезнең киенү ашаманда, белмим, елмаерга тырышыгыз, дуслар, чөнки дөнья ул шундый зур, шундый кызыклы, күпме кызыклы әйберләр бар бу дөньяда. Һәм инде елмаеп яшәгез, җырлап яшәгез, җырлар ул кәефләрне күтәрә торган әйбер. Һәм инде концертларга йөрегез, күбрәк позитив алырга тырышыгыз.